Яңы мөддәт, яңы бурыстар. Ради Хабиров Башкортостан башлыгы вазифаһын рәсми үтәй башлана. Һаумыһыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Республика алдында киләһе 5 еллыкка куелган бурыстар турында дәүләт йылышы курултай рәисе урынбасары Салават Хөсәйнов мәһиләшәбез. Салават Сәхиевич, һаумыһыгыз. Хәерле көн. Салават Сәхиевич, республика башлыгы Ради Хабиров үзенең мөддәтенә, яңы булган мөддәтенә рәсми рәвештә куелды, тәгаенләнде, антын бирде һәм ул республика алдында киләһе 5 еллыкка максаттар, бурыстар да билдәләнде. Үтәрлекме был бурыстарда? Һичшиксез үтәрлек. Һәрбер чыгышында Ради Хабиров әйтә килде. Бүгенге көндә озаклап, уйлап, кайсы юл белән барырга дип торырга түгел, башкарган эшләрнең җентекләп карап чыгып, уңышлы итеп башкарып чыгып, яңа омтылышларны билгеләде. Һәрбер чыгышында вазифасын башкарырга үткән вакытта да шул сүзләрне алып барды, и бүгенге көндә дә шулай ук. Бик зур мәсьәләләр тора бүгенге көндә безнең республикабыз алдында. Һәрберсендә җентекләп туктады бит инде, һәрберсенә аңлатма бирде. Шул ук социаль яклау мәсьәләләре турында бит инде, хәрби махсус операция турында сүзләр барды бит инде. Иң беренче, иң мөһим мәсьәлә булып кала безнең егетләргә аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтү, аларның нинди мохтаҗлыклары бар, шуларга вакытында тиз генә әзерләп, алып барып, җиткереп, аларга ярдәм күрсәтү турында бара. Шулай ук һәрбер сорауны караганда, электән эшләп килгән, тупланган тәҗрибәгә таянып, аларны уңышлы башкарып чыгарбыз дип уйлыйбыз инде. Ысынлап та бына һәрбер хүзенә айрым тукталып үтеп киткәндә, шуга игътибар итәргә мөмкин, ниндидер яңы тәгълиматлар әйтелмәне. Барыһы ла әлегәсә 5 ел эчендә ничек эшләнә килгән, бына шул курста дәвам итү. Был нимә турында һөйләй? Курсты үзгәртмәенсә дәвам итү. Таянып эшләргә кирәк, бүгенге көндә башланган эшләргә. Казанышлар бар. Бүгенге көндә эшләп килгән эшләрне шулай ук артабанда уңышлы итеп башкарыр өчен бөтен кулланмалар бар. Без бит инде бүген әйтәбез, иң беренче итеп кешеләрнең тормышын яхшырту турында сүз алып барабыз. Кешеләрнең тормышы яхшырту ул тора бит уку учаклары булырга тиеш, мәктәпләр булырга тиеш. Аларның мохтаҗлыклары бар икән, шул ук фельдшер-акушер пунктлары булырга тиеш. Аларны төзеп бетергә кирәк, аларны җиһазландырырга кирәк. Балаларны укыту турында, аларның шулай ук җиһазландырырга кирәк мәктәпләрне бит, яңа мәктәпләрне төзү турында да сүз барды бит инде. Шушы ук мәлдә әйтеп китәргә кирәк, ныклы экономикага гына терәлеп эшләп була бу эшләрне. Ныклык экономика турында сүз алып барганда Ради Хабиров әйтте бит инде. Бүген инвестиция күләмнәре артырга тиеш. Безнең тормышыбызны яңа тагын үрләренә ял алырбыз дисәк, барыбызга тырышып, бүген эшләгән урыннарыбызда эшне башкарырга кирәк. Шуңардан тора. Бына ошо инвестицияләрне арттыру ул бит әлеге вакытта каты санкциялар шартларында башкарыла. Башка илдәр менән хезмәттәшлек итү республикалар ничек каһаланган? Икенче безгә дусларча караган илләр дибез бит инде. Алар белән элемтә бит инде һәрвакыт тотылып килә. Менә әле башкаларыбызның бит инде 450 елгында да күрдек бит инде. Безнең икенче илләрдән дә килделәр. Бик күп бергәләп сөйләшкән моңарчы башкара башлаган эшләр турында сүзләр барды бит. Аларны ничек итеп җиренә җитеп җиткәргә турында да. Шулай ук әйтергә кирәк, шушы авыр вакытларда шушы килеп чыккан һәрбер мәсьәләгә без бит инде уже кулланма таптык бит инде. Безнең бүгенге көндә менә тутырыклы булып килүебез, үсешебез аңа дәлил булып тора. Бүгеннән кемдер нидер яңалык уйлап табу турында сүз алып бармый. Өйрәнгән, белгән әйберебезне уңышлы тәҗрибә туплап, әйбәт итеп эшләп алып бару турында сүз бара. Ысынлап та дөрес әйтәгез, Салават Сәхиевич, бына был сыгышта киләһе 5 еллыкка куелган планнарда төп игътибар үзәгендә кеше булды кебек минем карамакка. Чөнки балалар баксаһыннан алып, бына хәзер әйтеп үттегез, мәктәпләрнең капиталь ремонты, гомумән социаль объектларның капиталь ремонты турында күп сүзләр әйтелде. Шул ук яшьләр өчен кампус, әгәр дә инвестициялар була икән, тимәк эш урыны ала һәм өлкән буындыла онытманылар. Башкача озын гомер программаны келген. Нинди генә авыр чыгулар кичерүгә карамастан, иң беренче итеп әйтеп үттек бит инде хәрби махсус операция турында, безнең егетләребез турында, аларның гаиләләре турында. Шулай ук һәрбер бүгенге көндә кабул ителгән карар
кайсы якка таба бару турындагы юлны киңәшләшкән вакытта да иң беренче итеп кешенең аның тормышы, көндәлек тормышы, ул нинди шартларда яши, нинди яхшылыклар китереп була, шуның турында сүз бара. Һәрбер бүгенге көндә әйтелгән сүз, эшләнгән эш иң беренче үзәк итеп кешенең үзенең тормышы, үзенең булмышы турында уйларга кирәк. Шуңардан гына чыгып ишеткәндә генә без барысы да уңышлы булырбыз. Әле үзегез әйткәнчә, балалар бакчасыннан алып, кешенең бит инде балалар бакчасында булырга тиеш, якын тирәдә булырга тиеш, әти-әнисе эшкә йөрә алырга, аларга эшкә барырга, эш урыны булырга тиеш бит инде. Шулай ук утырып барырга, кайтырга, вакытында балалары белән шөгыльләнергә дә вакыты калырга тиеш. Балаларның да шулай ук бит инде культура учаклары булырга тиеш, йөрергә урыннары булырга. Студентларга калганда инде бүген Евразия күләмендәге безнең уку йорты бар бит инде. Ана бүген зур матур шартларда яшәргә дә, укырга да эшләр алып барына уңышлы итеп башкарыла. Һәрбер көнне күреп торабыз. Барысы да менә шушы нигез булып торачак инде безнең киләчәк тормышыбызны матур итеп бергә эшләп алып бару турында. Һәм бу еңел генә эш түгел, айрыса бүгенге шартларда дип әйтәйек, Салават Сәхиевич, чөнки кыйммәтсезлек заманында, санкциялар шартларында ла эшләйбез. Бuna аша социаль вәгъдәләрдә үтәр өчен республиканың бюджетының көсе җитерлекме? Чөнки беләбез, иң яраткан һүзебез республика бюджеты ул социаль юнәлешле дибез. Бuna аша социаль вәгъдәләрдә үтәргә көсебез җитәрлекме? Җитәчәк. Социаль күләмнәрне үтәргә дә, аларны арттырырга да, күләмен арттырырга да, кешеләрнең яшәү шартларын арттырырга да көчебез дә җитәчәк. Аның турында һичшиксез беркем дә шикләнмәй. Без бүген сүз алып барабыз, кешеләрнең тормышын яхшыртуга иң беренче итеп игътибарыбызны туплаган вакытта да әйтергә кирәк, безгә бит илебезне алга да алып барырга кирәк. Шул ук эш урыннарын тагы да күбәйтергә кирәк. Тагы да шул ук юлларны да төзекләндерү турында эшләрне күбәйтергә кирәк. Нинди матур паркларыбыз бар, аларның да күләмен арттырырга кирәк. Авыл җиренә дә игътибарыбызны бит арттырырга кирәк. Аның өчен барыбызга да экономиканы үстерер өчен көндәлек тырыш хезмәт алып барырга. Шуңа гына тәгаенләп эшли алабыз. Һәм әлбәттә республиканың үзенең генә казнасыннан түгел, федераль казнаннан да аксыларда килтерә белү мөһим, шулай бит. Моны әйтергә кирәк бит инде, әле генә күптән түгел генә үтеп киткән, вазифаны башкаруга үткән вакытларында әйткән Мәскәүдән дә, Нижний Новгородтан да килгән безнең җитәкчеләребезнең әйткән сүзләрендә аңа да бәя биреп, хуҗа булып эшләгәненә бәя биреп, башлык булып эшләгәненә бәя биреп әйткән сүзләрендә күренеп тора. Ул бит тәҗрибә дә тупланырга тиеш, кеше дөньяны да күрергә тиеш, төрле җирләрдә эшләп тә тәҗрибә алырга тиеш. Радио Фәритулы Хәбиров та алар барысы да бар. Бүгенге көндә казанышларыбыз республиканың федераль үзәккә караганда бит инде дөрес итеп бәяләнә, ярдәм күрсәтелә. Бүгенге көндә шул ук әйтергә кирәк бит инде федерациядән килгән акчалар белән тоже бик күп эшләр алып барыла инде. Шул социаль вәгъдәләр үтәлә, шулай бит. Вәгъдәләр үтәлә. Аннан әйтергә кирәк, бүгенге көндә бит үзеңдә ихтияр көче дә күп булырга тиеш. Җитәкче булып эшләгән кешегә. Шул хәтле кыен авыр вакытларда да үзеңә зур йөкләмәләр алып, зур күләмле, көчле республиканың җитәкчесе булып, кешеләрнең бөтен булган сорауларына, аларның мохтаҗлыкларына тиешенчә әйтеп, эш күрсәтеп, матур итеп алга алып барыр өчен бит бик күп тәҗрибә дә булырга тиеш, көч тә булырга тиеш, теләк тә булырга, ихтияр да булырга тиеш. Һәм без бүген шундый тәҗрибәгә һәм ихтиярга таянабыз дип әйтергә мөмкин. Айрыуса махсус хәрби операция яугирларына теләктәшлек күрһәткәндә, уларга ярдәм күрһәткәндә, был гуманитар ылау алып барганда ла күз уңында тотам. Һәм әлбәттә егетләрнең бында Башкортстанда үзләренең яңынан карьераһын төзи башлаулары турында. Чөнки берничә егетте Радий Хәбиров үз канатына астына алган. Әлеге вакытта улар Батырдар дәвре дигән программа буенча әзерлек алып бара, укып йөриләр. Буны ошый хәттән махсус хәрби операция яугирларына теләктәшлек, ярдәм күрһәтү курсы артабанда дәвам итәрме ошол кысыкта? Һичшиксез дәвам итәчәк. Сайлаулар алдында да бит Радий Фәритулы Хәбиров безнең егетләребез кырына барып, аларның мохтаҗлыкларын белеп, бүгенге көндә һәрберсенә әйтелгән кайсы юнәлештә эшләргә тиешләр, нинди ярдәм күрсәтергә тиешләр. Һәрбер сорауга игътибар белән җентекләп карау җитәкче кеше өчен бик мөһим үзенең моны булмышы дип уйлыйм инде мин. Ул
шулай булмаса, әйтеп китәргә кирәк, көндәлек тормышта бит меңнәгән, унар меңнәгән сораулар килеп туа, һәрберсенә вакытында игътибар биреп, көч табып, ничек итеп эшләргә икәнен белеп, җиренә җиткереп, башкарып чыгып, кешеләргә бит яхшы тормыш шартлары тудырырга кирәк. Менә шуның өстендә эшлибез инде бүгенге көндә барыбыз да. Әйтелеп китә бит инде, һәр кеше нинди генә урында эшләмәсен, нинди генә эш башкармасын, үзенең эшен башыннан алып азагына хәтле нәтиҗәле итеп башкарырга тиеш. Шунда гына барыбыз да бергәләп республикабызны алга җибәрбез дип уйлыйм. Димәк, бұл бары тик хөкүмәттең һәм депутаттарның бурысы гына түгел, дөйем республика халкының бурысы дип исәпләйһегез. Ул шулай барга да тиеш. Менә әле генә үтеп киткән сайлаулар бит инде безнең бердәмлекне, барыбыз да бергә дөрес юл белән барганыбызны исбат иткән дип уйлыйм. Шул ук зур күп кешеләрнең килүләре, безнең сайлауга тавыш бирүләре, ышаныч белән караулары бик мөһим. Шуның өчен без бергәләп, нинди генә сорауга карамасак та, без бергәләп алга барабыз дип. Әйткәндә, республикала тавыш бирү хокукы булган халыктың 70%-тан ашуы һайлауларга килгән. Бу шулай күп нәмә тураһында һөйләйтеп әйтергә кирәк. Ул бүгенге көндә барган юлыбызның дөрестлеген дә исбатлый. Шушы юл белән барсак, тагын да зуррак дәрәҗәле казанышларыбыз бар дип, аның менә шушы нигезе була дип әйтергә кирәк иде. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, Дәүләт Йылышы Корылтай рәисе урынбасары Салават Хөсәенов менән яңа бурыслар тураһында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.